илишевцы, уважаемые депутаты Совета муниципального района Илишевский район, работники жилищно-коммунального комплекса предприятий общества «Уют» или жилсервис МУП «Аграил». Вот и подходит к концу этот 2020 год. Каждый год приносит много хорошего, о плохом мы не будем вспоминать. Пусть наступающий год будет для вас удачным, все сложится как надо. В новом году желаю исполнения задуманных планов, чудесного решения сложных ситуаций, здоровья всем, легкости в жизни и отсутствия проблем. Мы все верим в чудеса, а они нас окружают. Просто надо немного присмотреться и понять, что случилось чудо. Желаю мира, благополучия и счастья вам и вашим семьям. Пусть все получится и все задуманное сбудется. С Новым годом вас! Hürmetli rayondaşlar, ауыл хуҗалык тармагында эшләүчеләр. Рөхсәт итегез сезне якынлашып килүче 2021 ел белән кайнар котларга. Эшегездә уңышлар, семьягызда тынычлык, һәрберегезгә дә сәламәтлек, исән-иминлек теләргә. Беренчедән рәхмәт әйтәсем килә барлык авыл хуҗалыгы тармагында эшләүчеләргә. Ел үзенчәлекле авыр килде, шуңа карамастан зур уңышларга ирешеп, урожай җыеп алынды. Һәм бүгенгесе көнне бөтен маллар да кышлатуга күчерелде. Hürmetli rayondaşlar, hürmetli veteranlar, sizni men o'zimning ismimdan, Rayon Совeti veteranlar isminden kelajak Яңа ел белән тәбрикләсе килә. Бу елгысы ел нык катлаулы булды. Киләсе ел инде 21 ел барыбыз өчен дә шатлыклы булсын иде. Бер-беребез белән яхшы итеп аралашырлык булсын иде. Шуңа минем теләсе килә барыгызга да шушы дөньяда тазалык, туганнарыгызга, балаларыгызга, дусларыгызга Теләгән теләкләрегез кабул булсын, яңа ел әйбәт булсын. Шуңа инде сезгә тазалык, бәхет, тормышлар телибез. Яңа ел белән сезне барыгызны да.